Бүлек авылы халкы мемориаль хәтер стенасын ачуны бик озак көтте. Бу эшнең башында Бүлек авылы кызы Рәйсә Ямаева тора. Төзү буенча бөтен чыгымнарны авыл халкы күтәргән. Авыл халкына шундый үзебезнең группаны төзедем дә, авыл группасын. Шундый мөрәҗәгать белән чыктым авылга. Авыл халкы мине куәтләп каршы алды, бөтенесе дә каршы килүче булмады. Үземнең шатны куйдым да, акча җыя башладык, бөтенебездә дәррәү акчаларны җыйдык, әкренләп җыелды. Менә 266 меңгә шушындый памятник китереп куйдык, ясап куйдык без. Хәтер тактасын ачу тантанасы азан тавышы белән башланды. Һәркемнең йөрәгендә зур шатлык иде. Тантанага 200дән артык кеше килгән иде. 36 кешелек Бүлек авылында бу көнне әйтерсең лә җиңү парады узды. Мемориал тактаны ясау өчен үзләренә зур эш керттеләр. Илебезнең төрле туфрагында яшәгән авылдашларыбыз бөтенесе ярдәм кулларын суздылар. Кемнәрдер физик хезмәт белән, кемнәрдер материаль хезмәт белән ярдәм иттеләр. Авылыбыз тагын да нык ямьләнеп китте. Мин үзем Бүлек авылында туып үстем. Һәм хәзерге вакытта Казан шәһәрендә яшим. Ләкин шуңа да карамастан үзебезнең туып үскән авылда менә шундый зур чара булган. Мин әлбәттә бик сөйдем һәм шуңа дип кайттым. Дөресен әйткәндә, мондый чаралар сирәк була. Һәм инде бу безнең авыл өчен бик зур вакыйга. Советлар берлеге каһарманы Илдар Маннанов, шагыйрь Наиз Гамбәрнең рухы өчен дә истәлекле бу хәтер тактасы. Алар да шушы авыл егетләре. Хәтер стенасын төзүдә ярдәм күрсәткән бер төркем бүләклеләргә Үрәзмәт авыл җирлеге башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.